2012 ел апрельнең 27 көне Латвия башкаласы. Европаның төрле илләрендә яшәүче яшь татарлар 3 көнгә Ригага килде. Европа тарихында, татар милләте тарихында беренче тапкыр Европада яшәүче татар яшьләре ана теле, татар халкының алга таба үсеш юллары турында фикер алышырга дип беренче Европа татар яшьләре форумына җыелды. Һәм шулай Рига буйлап шәһәр белән танышып йөргәндә, юлларына татар абые очрамасынмы? Ул инде 42 ел Ригада гомер итә. Рәсемнәр ясый. Татар театрында мине өйрәттеләр мотор сөйләшергә татарча. Туристлардан татарлар күп буламы монда? Күргәлисезме? Юк, казаннарны сирәк күрәбез. Төрекләр күп килә. Төркчә конышырым ben үзем гүзәл. Төрк телен беләм. Проблема булмас төркчә. Рафикхан абый Рамазанов тумышы белән Сахалин утравыннан язмыш җилләре аны Балтыйк буена алып килә. Биредә төпләнеп кала да. Әлеге көтелмәгән, ләкин сөенечле очрашудан соң Рига буенча экскурсия дәвам итте. 700 мең кеше яшәгән Рига урамында татар кешесен очрату беренче карашка гаҗәеп тоелса да, уйлап карасаң бу шактый мөмкин хәл. Чөнки Латвиядә татарларның саны 3000-гә җитә. Рига Казанга караганда яшьрәк. Шәһәргә 1201 елда нигез салына. Казан кирмәне кебек үк Рига үзәге дә ЮНЕСКОның Бөтендөнья мирасы исемлегенә кертелгән. Рига сүзе борынгы лив телендә торак урын дигәнне аңлата. 2014 елда Рига Европаның мәдәни башкаласы булачак. Форум делегатлары Европаның 11 иленнән килгән. Беренче Европа татар яшьләре форумы делегатлары Чехия, Финляндия, Берләшкән Корольлек, Латвия, Германия, Эстония, Польша, Швеция, Литва һәм Русиядән килгәннәр. Федерациягә килгәндә форумда Татарстан, Мари Иле, Санкт-Петербург, Самара өлкәсе, Пермь крае вәкилләре бар иде. Кемдер туган телдә аралаша, кемдер аны белми диярлек, ләкин бөтенесе уку һәм эшләреннән аерылып, Ригага килергә мөмкинлек тапканнар. Әлбәттә, бу бәйрәм концертының иң зур йолдызчыгы Мәдинә Сабирова булды. Мәдинәгә 7 яшь, ул Эстониядә туган, ләкин ул чын татар кызы. Европада яшәүче татарларның киләчәге дисәң дә, бер дә ялгыш булмас. Казанда нәрсәләр бар? Мәчетләр. Эстониядә мәчетләр бармы? Әйе. Синең мәчеткә барган бармы? Әйе, мин анда укыйм. Нәрсәләр укыйсың? Өйрәнәм татар телен, өйрәнәм англис телен, өйрәнәм араб телен. Беренче көннән ничек бала туды, мин аның белән татарча гына сөйләштем. Һәм ул 3 яшькә кадәр урысча белмәде дә ул минем. Аннары мин аны Эстон садигына җибәрдем. Без Эстонияда яшибез, кеше белергә тиеш үз дәүләт телендә. И менә рус балаларына караганда ул эстон телендә бик тиз өйрәнде. Аннары урыс телендә өйрәнде. Менә 3 телдә алар свободно сөйләшәләр минем балаларым. Беренче Европа татар яшьләре форумына багышланган бәйрәм концертында Латвия, Эстония һәм Литвада яшәүче татарларның каймагы катнашты дисәк тә, бер дә арттыру булмас. Концертка өлкән буын вәкилләре дә килгән иде. Алар да Идел-Урал якларыннан килеп, Балтыйк буенда төрле елларда, төрле сәбәпләр аркасында төпләнеп калганнар. Гөлйөзем апа Сабитова тумышы белән Казанның үзеннән, аның әнисе Салих Сәйдәшнең туганнан-туган апасы булган. Мин 6-7 класста безгә часто килә иде. Ул вакытта, видимо, аның бик читен вакыты булгандыр. Аның бик читен вакытлары тоже булды. Вот, и капканы ачып керә иде. Нәни апа, мин сезгә чәй эчәргә килдем дип. Әзрәк ичне бушатам дип. Аннары чәй эчеп, ашап, утыргач, миңа әйтә, сеңлем, мандолинда уйнап бир әле дип. Мин мандолинда уйныйдым, школда укыганда инде. Бик тә рәхмәт сезгә. Шул хәтле матур концерт куйдыгыз. Шундый җырлар җырладыгыз. Ешрак килегез, сез Казаннан килдегезме? Казанда минем бөтен туганнарым. Сезгә бик күп сәлам әйтегез. Мин Хаят апа сәлам әйтте дигез. Әле инде хәзер төннә төште, или уянып китсәм, төннәр буе җокламаган чакта все балачагым, авылымда үскән чакларым гел. Ну,
Şul indi yaşaysın indi ne işleysin? Rızık mı? Yanlış mı, yazmış mı? Alıp geldi indi bizim. Икенче көнне форум делегатларын җитди һәм җаваплы эш көтте. Пленар утырыш. Кадерле дуслар, мен сізні көрерге бекшат. Идея создания такого мероприятия родилась уже очень давно, на форуме, Всемирном форуме татарской молодежи в Казани. Мы шли к этому мероприятию путем сначала объединения татар Европы. В 2011 году мы официально зарегистрировали объединение татарской молодежи Европы, в которую сейчас входят и сразу вошли 5 стран. Это Латвия, Литва, Эстония, Чехия и Германия. Мы смотрим вперед с оптимизмом. Также надеемся, что Англия войдет нам и Польша, чтобы вместе работать. Европада яшәүче татар яшьләре. Кемдер Финляндия татарлары кебек биредә туып үскән һәм татарча камил сөйләшә, ләкин русча бер кәлимә сүз белми. Кемдер Литва татарлары сыман туган телне инде берничә гасыр элек оныткан, ләкин татар атамасын саклаган. Татар яшьләре бер-берсе белән татарча, русча һәм инглизчә аралаша. Һәм бу табигый хәл, чөнки төрлесе төрле мөхиттә үскән. Һәм бөтенесе Казанга карый. Татарстаннан килгән делегатлар татар телен яшьләр арасында популяр итү ысуллары турында сөйләде. Вот я, например, волонтер, я подбегаю в футболке, мен татарша сөйләшәм там. Исәмсез, сез татарша сөйләшәсезме? Өйрәнәсегез киләме? Килә. Ну, обычно бывает, ой, нафига мне это, зачем? Да, не надо. А вы знаете то, что татарский язык открывает вам 500 миллионную аудиторию тюркского мира, и если вы изучать будете татарский язык, ваш IQ поднимется сразу на 120 пунктов. И еще плюс, у нас есть такой закон, по которому президент Татарстана должен знать 2 языка, татарский и русский. Русский вы уже знаете, изучите татарский, и путь в президенты Татарстана вам открыт. И тут же я вытаскиваю разговорник татарский и русский и отдаю ему. Все на позитиве, да? Если он говорит, да, я знаю татарский, вы говорите, айда, татарша браш шигыр сөйле. Ул бер куплет мәсәлән сөйли, без аңа бүләк итәбез, наклейка. Европага Русия төбәкләре, Үзбәкстан, Казакстаннардан укырга килгән татар яшьләре киләчәкләрен нәкъ менә бу континент белән бәйли. Алар биредә төпләнеп калырга, яхшы эшкә урнашырга тели. Ләкин алар үзләренең кем икәнлекләрен, тамырларын онытмый. Әйе, күбесенчә татарча сөйләшми, ләкин өйрәнергә теләк көчле. Европадагы татар мәсьәләсе белән Русиянең Латвиядәге вәкиллеге дә шактый кызыксына. Я только обеими руками за, и посольство России за развитие подобного рода мероприятий, особенно если они в дальнейшем будут иметь какое-то продолжение. А я уверен в этом, что они продолжение будут иметь, поскольку вижу, насколько хорошо это организовано. Это надо сказать спасибо и организаторам, и участникам данного мероприятия. Балтыйк буендагы татарларның тарихы, татар телен үзләштерү методикалары һәм башка җитди темаларга мәгълүмат тыңланганнан соң оста хәнәләр башланды. Татарның нинди дәртле халык икәнлеген әлбәттә аның биюендә күрергә мөмкин. Татарча бию буенча мастер-классны делегатлар мөгаен онытмаячак.
Алар син каян киләсең диделәр инде, син каян килдең? Россиядан килдем, Татарстаннан килдем. Татарстан нәрсәсең ул? Мин урыс, син христианмы, мөселманмы, мин татар. Татарлар нәрсәсең ул? Әнә теге безнең бабайларыбызның башларын тишкән татарлар мәлү дип сораганнары да бар. Безне монголлар белән бергә өйрәткә куялар. Ну теге һөҗүм иткән Идел булгарын ваткан, җимергән монголлар дип уйлыйлар инде алар. Безне шулай итеп кенә беләләр. Аларга аңлатыр өчен күбрәк тарих китаплары укысың да инде, күбрәк мәгълүмат җыясың, шулай итеп үзең дә белә башлыйсың, кызыксына башлыйсың. Татар булу, татар культур буянча яшәү, тел һәм дин. Ну, язык я в первую очередь рассматриваю как носителя культуры, носителя информации. И даже если я не все понимаю, то тем не менее осознавание того, что я хотя бы частично понимаю, могу как бы присоединиться, подключиться к этой истории, к этому культурному наследию, хотя бы частично, это меня уже радует. Это же, наверное, все-таки внутреннее состояние какое-то, когда ты начинаешь танцевать по-татарски песни, когда ты очень хочешь сделать беляши, когда ты говоришь о сямисес. И какое-то внутреннее состояние, оно отличное от состояния, наверное, когда ты итальянец, состояние, когда ты просто русский, хотя ты говоришь на русском языке. Это, наверное, все-таки состояние души. Можно много философии, но лично для меня это просто вот ощущение после концерта. Вот я провела концерт, например, я прохожу, у меня такое ощущение, ну, я горжусь, что я татарка, что я сделала то, что мне приятно, что вокруг меня татары. Вот, мне кажется, вот это сама должна быть гордость. Мені син кім деп сұрасалар, мен татар деймін. Чөнки мен татар мәдәни татар телен өйрәнеп, татар телендә сөйләшеп, татар җырларын тыңлап, әкиятләрен тыңлап үстем. Әти-әниләр гел татарча гына сөйләштеләр. Для меня в первую очередь это гордость за то, что я являюсь представителем великого народа с великой историей, с богатым наследием, богатой культурой. Это гордость за то, что я есть часть этого народа, этого великого. Мин хәзер сиңа Европада яшәүче татарлар исеменнән әйтәм, менә шушындый форумнар, дискуссиялар уздырырга кирәк, безне танышырга кирәк, аралашырга кирәк, татарча өйрәнергә кирәк. Һәм мин дә мәсәлән бу форумның уздырылу турында белгән татарларга, Россиянең башка төбәкләрендә туып үскән татарларга хәбәр бирдем, әйттем, әйдәгез барабыз, татар мәсәлән татар теле сезгә колагыгызга сеңсен. Менә шушындый пропаганда алып барырга кирәк. Инде һәм мин уйлыйм, барыбыз да бүген бик яхшы монда безнең форум уза, һәм минем теләк инде һәм безнең барыбызның да уртак эше бу эшне дәвам иттерергә, татарларны Европада танытырга, безнең һәм үстерергә, һәм бөтен илләргә танытырга. Европада белмиләр бит, кем ул татарлар, кем нация шунда бармы, юкмы. И күп татарлар җавап бирә, без син кем? Алар әйтә, мин урыс. Ничек син урыс буласың? Син бит татар. Шуңа кешеләргә аңлатырга кирәк, матур иттереп, сөйләргә татар турында, Татарстан турында, Казан турында, кешеләргә улны гышын. Я считаю, что мы должны сохраниться как этнос, да, это должно быть, но при этом очень важно не перегнуть палку. Например, я 4 года живу в Швеции, и здесь очень важно не перегнуть с сохранением своего собственного этноса, сохранением своей собственной культуры. Наше сохранение своей культуры должно идти параллельно с интеграцией в новое общество. То есть мы должны в какой-то степени интегрироваться, в какой-то степени понять другую культуру, не со словами там, типа я татарин, и вот это так только. Это очень важно понять что-то другое. То есть, когда ты интегрируешься и узнаешь что-то новое, ты даже, можно сказать, расширяешь свою собственную культуру. Потому что татарская культура – это не только то, что было там 2-3 века назад. Татарская культура – это сейчас мы. И мы ее развиваем. Она, наоборот, даже, мне кажется, обогатится, если мы примем что-то новое. Безгә кирәк бергә булырга, аралашырга. Яшьләргә бергә булырга кирәк, яшьләргә мероприятияларны оештырырга. В Англии жил уже последние 5 лет, и, в принципе,
родители у меня только наполовину татары, да, если можно так сказать. И когда я жил в России, я не сильно акцентировался на этом. Но когда переехал за рубеж, вот как было отмечено на форуме, да, ты больше понимаешь свою этническую принадлежность. Когда тебя спрашивают, откуда ты, из России, потом ты говоришь, что ты мусульманин, и поступает вопрос, а как это так? Ты начинаешь объяснять, что ты татарин. И тогда ты начинаешь понимать, что, а что еще-то сказать про татар, про язык, про культуру, объяснить, кто это такие, чем мы живем, что мы кушаем, как мы общаемся, наша культура, чем она отличается от русской. Вот. Сюда я приехал, чтобы понять больше о своей культуре, о языке, найти новых друзей, получить поддержку, кому-то тоже, возможно, оказать поддержку. Вот. Нас всего 4 из Англии в этот раз, но мы буквально узнали о форуме за последние 2 дня до регистрации. Вот. Теперь мы знаем, что такое есть, и в следующий раз делегация будет больше. Вот, наверное, после посещения этого форума проснулось это чувство, этот огонь, желание учить язык. И... Оно как бы дало толчок такой для хотения как бы более глубокого понимания, кто мы такие, откуда мы произошли. И насчет языка, вот люди говорили, мне кажется, это очень важно, чтобы дети с раннего возраста учили татарский язык. Да, финны молодцы в этом, конечно. Татар болып қалу үшін біріншіден татар тілін керек айла дәрежесінде сөйләргә. Айла дәрежесінде сөйләмәсәң ул вакытта ул югала. Атнага бер мәртәбә төрле уку йортларында йөреп кенә булмый. Шуннан күрә баланы кирәк баштан биле күндерергә татар телендә сөйләргә. Татар телендә сөйләгән вакытында бала шушында әнисеннән без бит әйтәбез татар телен ана теле дип әйтәбез әмма. Әнинең теле, әткәмән кәлмәң теле. Димәк, ул әтидән баласына бирелә торган бер тел булырга тиешле. Менә шул очракта гына ул яшәргә мөмкин. Папа говорит, ну когда же ты татарский выучишь, когда ты татарский выучишь? Я говорю, папа, вот когда уже там забеременею, тогда точно уже 9 месяцев буду только татарский учить, чтобы дети уже говорили только на татарском. Ну, то есть вот так. Укытучылар күбрәк күңелен биреп, күбрәк теләген биреп баланы өйрәтсеннәр иде. Методикларны, мин уйлыйм, кирәк бераз үзгәртергә. Телебез безнең авыррак дип уйлыйм. Инглиз теленә карата да немец теленә карата безнең телебез авыррак. Һәм методиканы бераз үзгәртеп, аны бераз җиңеләйтеп, балалар хотя бы базовый уровеньда белсеннәр дип шуңа ышанып калам. Практика җибәреп була әлбәттә. Бу кызыклы. Хәтта моны укытучыларга түләмче дә эшләп була инде, әгәр мәсәлән финанс проблемалары килеп чыкса. Чөнки һәр кешегә үзенә чит ил укытучылар өчен нәрсә плюс? Чит илне күрә, чит ил белән аралаша, культура белән таныша һәм үзе дә инде үзеннән инде ул аларга шул белем бирә инде. Я считаю, ислам играет важнейшую роль в сохранении татарского этноса, татарского народа. Почему? Потому что даже исторически так сложилось, что ислам стал объединяющим для татар. Основная религия сейчас у татар – это ислам. Ислам проповедует такие ценности, которые близки татарскому народу, то есть которые татары живут этим, живут исламом. И ислам является, на мой взгляд, то есть тем связующим элементом, который способен объединить татар не только какого-то региона, но действительно всех татар. Мындагы яшьләрнең энергетикасы, аларның тырышлыгы, аларның шундый глобаль проблемаларны күтәрүләре үзе бик күп нәрсә хакында сөйли һәм мин ышанам, аның әлбәттә нәтиҗәләре бик зур булыр. Аның нәтиҗәләре уңай булыр һәм без ул нәтиҗәләрне бер елдан соң Эстониядә иншалла күрми калмабыз. Нәтиҗәләр ясарга иртә дип уйлыйм. Алар әле үзләренең илләренә кайтсыннар. Шушы монда сөйләшкән сүзләрен иңсен, монда сөйләшкән сүзләр. Алар шуннан соң инде үз эшләрендә, үз эшчәнлегендә шушы біз сөйләгән алымнарны кулланып, әгәр дә татар тормышын җанландырып җибәрәләр икән, демәк, бу форумның файдасы бар. Люди заинтересовались, люди сейчас очень заинтересовались, ко мне подходят, а какое что мероприятие, как, где, давайте встречаться, давайте такое, что-то делать. Люди начали двигаться, это уже приятно, это самое главное, то, что мы хотим добиться. Этим образом мы будем сохранять то, что между собой будем общаться, и в дальнейшем мы планируем, что все как только весь актив, основная масса выучит татарский язык, все будем проводить только на татарском языке. Алекның сүзләре Аллаһы Тәгаләнең амин дигән сәгатенә туры килсен. Татарча белмәсәң дә телне өйрәнергә мөмкин. Һәм моны берничә айда башкарып була. Форумның шура әгъзалары киләсе елга эш тәртибен билгеләде. Җәй көне Казанда,
5-нче Бүтін дөнья татар яшьләре җыенында очрашырга сүз куешты. Әле безнең күп эшләсебез бар. Күп әйберләр турында уйлыйсыбыз бар. Күп мәртәбәләрдә күрешәсебез бар. Ләкин бу беренче мәртәбә бу урында күрешүнең сәбәпчесе менә бу Латвиядә яшәүче татарлар, Алекка ярдәм иткән кешеләр, сезгә бик зур рәхмәтләрне белдерәсем килер иде. Шушы безне чакырган өчен, туплаган өчен, көч түккән өчен. Шуның менән чикләрем калмасын иде. Әле без җыелдык, сөйләштек, күрдек һәм бик ышанып каламын, киләчәктә Европа яшьләре, татар яшьләренең форумы bir зур bir мәйданга әйләнәчәк. Ул мәйданда дөрестән дә зур эшләр кылачакбыз һәм иншалла бергә булырбыз. Татар булу нәрсә ул? Можно секундочку? Татар культур. Короче, я надан аласың. Ну, минем... Может, выйдем туда? Непростые ты вопросы задаешь. Татарин — это вообще такая национальность особенная на самом деле. Мен укытучы буларак, миңа да файдалы, кызыклы булыр иде банда. Юк, әйдә баштанак. Мәсәлән, син бик яхшы, сейчас я не могу так. Ты можешь, да, свет средств. Ислам din белән, ислам dinda kultur, bu da әле яхшы. Үтмәде яңадан алыкман. Подожди, выключи, куда смотреть? Ваше впечатление от форума? Очень хорошее. Говори. Мне очень понравилось, я вообще на самом деле не ожидала такого ажиотажа. Форум на самом деле просто замечательный. Да, я приехал, естественно, добровольно.